Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу. Рәхмәт. Ул Шундый зур, шундый күп. Япон алмасы, Фуджи алмасы. Нагано префектурасыннан. Әйе, бу Наганодан. Төп ватаны Аомори инде аның. Әйе, тышы шундый кып-кызыл була. Эче баллы. Бал һәм Әйе, үтә күрелмәле, име теге, үтә күрелмәле. әйе, нык тәмле шундый. Мгм. Ашадык кичә рәхәтләнеп. Шундый баллы ул. Аны бердән күбрәк ашап булмый бу алманы. Әйе, әйе. Монда соңрак була, әйме, алма сезоны. Менә бит инде Әйе, Татарстанда бу вакытта кыш алмалар инде күптән бетте. Нидә үк, августта ук. Япониядә не ноябрь алма сезоны инде. Ноябрьдә Әйе. һәр ел ноябрь аенда алма җыярга барабыз. Рингогари дип атала инде Рингогари. Мгм. Шунда барып, җыеп, күп иттереп инде ничә кило ала аласың. Шулай иттереп, һәм өчсезрәккә туры килә инде. Һәм ул бер ел буе саклана ала. Мгм. Салкында тоткан очракта бер ел сакларга була ул алманы. Шундый тәмне. Шинми, илһам бирүче архитекторлары белән танышып узыйк. Шигеру Бан дигән архитектор бар, һәм аның ул картон йортлары белән дан тоткан бер архитектор. Токиода үтә күренмәле туалет күргән бармы? Әйе. Бик хәбәрләргә чыккан бит инде. Ул Әйе, әйе. туалет инде архитекторы бу. Дөнья күләмендә бик популяр. Япон архитекторы 2014 елда Pritzker премиясе һәм Император премиясе лауреаты булган. Һәм ул үз әсәрләрендә бамбук, тукыма, кәгазь һәм пластмасс кебек гадәти булмаган материалларны куллана. Мгм. Менә йорт салган вакытта шундый кәгазь һәм картоннар куллана. Шигеро Мгм. Бан 1957 елның 5 августында Токиода туган. Аның әтисе Toyota'da эшләгән бизнесмен. Әнисе кием дизайнеры. 9 сыйныфта ул архитектор булырга карар карар итеп беренче йортның моделен җыйган. Шул ук вакытта үзенең архитектор булырга теләгәнен белгән. Соңрак Шигеро Бан Токио сәнгать университетына кабул ителә һәм анда әзерлек курсларына йөри башлый. Анда ул кәгазь, бамбук һәм агач белән йортлар җыя башлый, өйрәнә. Аннары ул Америка архитекторы Питер Джон Хейдук турында мәкаләне очрата. Мәкалә укый һәм ул бөтен киләчәк ниен, юлын үзгәртә. Шул мәкаләне укыганнан соң 1980 елда ул Лос-Анджелесның Көньяк Калифорния архитектура институтын тәмамлый. Хейдукның тормышка ашырылмаган проектлары Банны рухландырды һәм ул Нью-Йорктагы Купер Союз архитектура мәктәбендә укырга барырга була. Һәм 1984 елда архитектор булып тәмамлаганнан соң Шигеро Токиога кайта һәм үзенең бюросын ача, булдыра. Шигеро Бан аз чыгымлы торак проектлары белән дан тотты. Моның ясаган биналары бик очсыз инде. Очсызга ясый һәм нык нык биналар ясый. Проектлар ясау өчен ул кәгазь, картон, әйткән идек инде, япон архитектурасы өчен традицион материаллар куллана. Бан мондый торакның беренче проектын 1994 елда Руандагы качак лагерьлары өчен эшләде. Соңрак Бан бу тәҗрибәне 1995 елда Кобеда җир тетрәү булган вакытта өйсез калучылар өчен сыену урыны булдырды, өйләр ясады. Күбе менә 30 ел булаймы икенче елга. Мгм. Һәм Яңа Зеландиядә да булган иде бит, әйме? Җир тетрәү. Анда Крайстчерч соборы 2011 елда булган җир тетрәү аркасында зур зыян күргәндә, Бан 98 картон турбаларыннан ясалган зур өч почмаклы түбә белән вакытлыча эшләп куя собор. Ләкин бу вакытлыча эшләнгән собор 50 елга кадәр тора ала икән. Менә инде ничә елдыр тора. Рәсемнәр Мгм. бөтен соң куям, шундый матур аның бөтен архитектуралары, бөтен кайда гына юк, бөтен дөнья күләмендә бар инде үрнәкләре. Банк конструкцияләре Төркиядә, Һиндстанда, Гаитидагы афәт өлкәләрендә дә кулланылган. Банның башка күренекле проектлары арасында Ганновердагы Экспо 2000 бөтенья ярминкесендә Япония павильоны, Күчмә музей, Франциянең Метс шәһәрендәге Помпиду үзәгенең филиалы һәм башкалар бик күп бар. Күренекләр барабыз. Бик матур шундай.
İşitken yok idi. Mine birinci işten. Әйе. Мгм. Фуджи тауын киресенчә әйттереп ясалган Eee, үзәк бар mhm. Шизуокада. Ул бик популяр инде. Ул бик әкәмәт. Шундай җиңел, монда шундай менә кайбер архитектураларны күрәм мин нидә Япониядә. Шундай җиңел ясалган, әйме? Eee, Теге җир тетрәү булганга күрә дә инде. Безнең күпчелек вакыт бит инде гел нидә уза? Табигатта, әйме? Гел юлда, гел өйдә утырган да юк бит инде безнең, әйме? Шуңа хәтле дөньялар кадәр акча түләп, өйләр ясап, шундый теге, шундый зур-зур итеп ясыйлар бит инде. Япониягә килер алдыннан ни дип белә идем инде. Японнар шундый кечкенә йортта яшиләр дип. Шундый зур бит йортлар, әйме? Кая инде? Ну, кечкенә йортлар да бар инде, әлбәттә. Ләкин бик зур итеп ясап куялар. Һәм шул зур йортта бер-ике кешенә яши инде менә. eee, Ике, бер кеше яши бер үзе шундый йортта. Әрәм бит инде. Ярым, мine без бер генә әйтә булды нигез. Бер күргән идем мин. Менә хәзер куям яның үрнәген, ниме? Вагон кебек, йокларга урын. Йокларга урын, ашарга, Пәки? әй, ашарга өстәл һәм эшләргә инде, име? Eee, Башка нәрсә кирәк инде? кухня инде, кухня biraz. Кухня. Юк, Evet. хәзер бит инде кем инде өйдә ашаган да юк. Ну, шуны әйтәм бит, гел урамда бит. Гел Eee, тауда уздырасың, име? Эштә, эштән кайтасың да йоклау урыны иттереп кенә кулланабыз бит инде өйне. Шул. Кешеләр өйдә утырган юк, кунак чакырмыйлар. Юк. Чакырган юк, вакыт та юк. Кемгә башлаймы? Кертмибез. Әй, кунак чакырган очракта да нидә очрашалар? Кафеда берәр җирдә, икенче җирдә Eee, очрашалар. Японнарны әйтәм инде. Ну, икенче төрле Başlılar. яшәү рәвеше икенче төрле диюем. Мин шундый менә гади, шундый рәхәт, җиңел йортларны яратам шундый. Минималист. Шул. Шулай кирәк. Бер этажлы. Ох, Алсу, синдәге күренеш искиткеч. Менә әле теге атнада. Бу атнада гына инде. Барып кайттык менә бу Шизуока префектурасына. Менә бу бик данлыклы, бик матур, асылмалы басма. Нидәдер Хатанаги о, әйе асылмалы ул сикереп тора инде. Асылмалы куркыныч дип атала. түгелме? Ә? Куркыныч түгелме? Аныш. Куркыныч име? Асылмалы дип атала әле асылмалы, асылмалы басма бу. Әйе. Асылмалы басма. Хатанаги исемле инде. Хатанаги Уцури Хаши. Зур асылмалы күпер. Мгм. Биеклеге түгел. Озынлыгы 181 метр. Шундый озын, аны бер кіріп кетесің де, сілкінә бит әле ошай. Тынып тына барасың инде Артка шулай. да барып булмыймы? Янда бер генә кеше үтәрлек. Уртада Мгм. инде, имме уртада менә. Әйе. Бара, каршыңа кеше очраса, ой, Асылма икән, әйе, дөрес карадым, менә сүзлектән карадым. әй, Асылма. асылмалы күпер түгел инде, имме басма. Күпер Асылма. булса бит инде машина йөри торган була бит инде. Асылмалы, бездә асылмалы, төркчәдә асмалы. Асмалы Мгм. көтү дип әйтәләр инде, әйе, дөрес. Әйе, Асылмалы. каршыдан кеше килсә, ни була? Үтергә буладыр инде, әйе. Менә без иртә белән менгәндә бер кешеләр юк, кайтканда Ниләр иностранецлар инде шундай маташалар инде. Карточкага төшерә бик популяр икән бу инде. Нигә популяр икән әле мин белмәгән идем аның. Болай матур инде теге. Алтын кыз бит инде хәзер. Алтын кыз Әйе. булгач бик яфракларны төшерергә кешеләр киләләр инде. Шунда маташтылар инде. Ту бу якка киләләр, ту якка китәләр. Ну, килеп тә җитмиләр инде бу якка инде. Шунда инде маташалар инде фотографиягә төшереп инде. Көттек тә инде. Күперне селкетеп. Күперне селкетеп әле кырылып та селкетәләр шулай инде, әйме. Киттек инде шулар артыннан. Хәзер үзем сөйләшәм дип инде. Биеклеге күпме дидең, Ой, биеклеге? биеклеге бик аның аска карарлык түгел, куркыныч шундый. Күзне Нагanoда да бар шундый. Нагanoда шундый күпергә барган идек, асылмалы күпергә. Мин бераз гына бардым, аңладым. Кире кайттым. Юк, миннән булмый бу эш. Юк, үтә алмадым шуны. Безгә инде үтәргә кирәк. Менә бу Барырга кирәк, әйе. кереп шушы тау, ике тауга мендек инде без. Шушы тауга менү өчен шушыны үтмичә барып булмый инде. Иң Әйе. башлангыч ноктасы шушы Шаусу һәм
Камикочи деген тауларга менүнүн башы шушундан башлана. Бу тау нинен биринин эмне популяр экен деп излесем, ул мангада чыккан экен. Бик популяр манга бар экен эми. Ул Юру Кен деген манга. Анда кызлар ушу кемп ясап инде тиги палаткаларда калып, чатырларда калып йөри торган кызлар экен алар. Ушундай биздин шекелле. Ушундай манга бар экен. Әйе. Билбеген идем. Сиз белән килеп, шушундан менеп киттек тауга. Чаусу тауына. Чаусу тауы ул 300 тауга керә, 300. Санлыклы Япониянын 300 тауына керә. Әйе. Һәм безнең максат бит инде мин җыям хәзер иң биек тауларны. Иң биек тау кырыенда гына сәгать ярымлап ераклыкта Чаусудан Камикочи дигән тау бар. Камикочи. Камикочи Наганоның Камикочи түгел, башка төрле Камикочи. Әйе, тағы берәү бар Камикочи. Тегесе бит аны Камикочи җир бит инде заповедник, Әйе. биолог. Тау. Әммасы тау. Аның канжилары аерыла инде бераз. А, Беренче канжи шул, Тамашки. икенчесе икенче төрлерәк инде. Ками өс. Әйе. Мгм. Очи анда үттеге кава дигән ниләрдә керә инде, икенче төрле инде. Әйе, әйе. Кава, учи. Камикочидағы бик, бик, име? Әйе. Бик һәм җир аңлата бит инде, име? Әйе. Анда икенче төрле инде. Иероглифлары. Мгм. Чаусуда бит инде төрле монда Япониядә бик күп чаусулар бар. Насуда көнең дә Мин бит дә инде шуны чаусу. әйтмәкче идем. Чаусны Әйе. аттың бугай бит инде димәкче идем. Шуңа ул Камикочи инде краш минем менәсе иң бөек тауның берсенә инде. Иң бөек тауның берсе. Мгм. Шуңа менергә булдым инде. Аста шундый алтын көз. Өстә 2400 атып менгәннән соң монда шушы Чаусу дәкенең тау ие бар. Матурлыгын күрсәң, шундый матур ул, шундый чипчыста ул, шундый ничек шулай чипчыста кешеләр калдыралардыр инде, әйме. Бер яңа кебек инде. Әле ул күптәннән, оказывается, эшләнгән инде. Хайранам, шулай чипчыста тоталар инде, әйме. Чипчыста кырыендан гына шуның каршында гына чишмә агып тора, челтерәп. Әкәмәт. Каян анда тау башында чишмә, әйме. Әйе. 2400 инде. Менә шунда 2400-дән башланды кар. Оппак кар ие. Оппак кар. Кыш. Аста көз, өстә кыш. Кыш. Шунда беренче көннән без шушы өйдә кундык инде. Өйдә шундый суык булды. 5 градус минус. Урамда да Минус. -5, эчтә дә -5. Мгм. Шулай җылына шулай бутылкаларга кайнар сулар тутырып инде шулай ютампы ясадык инде. Ютампы ни бит инде. Җылыткыч. Авыр бит инде, име, шулай. Менә ничек йокларга кирәк? Йоклап китеп булмый. Менә бер 2-3 сәгать сөкен итеп ятасың инде теге. Китә алмыйча. Йоклый алмыйча. Җылынтыр, име, үзеңне? Җылы җәйләр эчеп инде. Һәм ни шундай җил булды. Җил селкетә инде шул өйнең төрле җирләреннән керә ул. Башта бер җирне селкетеп ала. Аннан соң икенче җиргә. Менә кемдер йөри бугай дим инде, әйме. Аннан соң ничектер йоклап та китәм инде. Йоклап киткәннән соң бераздан уянам. Тутып колак тавышлары да ишеткән шикелле инде. Охшаган шикелле. Без бераз өскәрәк менгән, икенче этажында мендек. Астында да калырга була инде, әйме. Минем аста кешеләр бар бугай, ашыйлар бугай дим инде. Менә җил шулай дип уйный. Куркыныч итеп. Әйе, Ә кеше бер кеше дә юк икән, оказывается. Оказывается, түгел. бар. Ни, йортта бер кеше дә юк иде, менә сездән Юк, башка. бер кеше дә юк, әйе. Мин инде кеше күп булыр дип уйлаган идем. Менә салкын булгач инде кешеләр килмиләр. Без бер-ике атна соңга калдык инде. Менә Әйе, салкын суыкка калдыгыз инде. суыкка калдык инде. Суыкка калдык. Без икебез генә булдык. Икенче көнне яңадан мин карадым, анда безгә каршы Ярый, ачыладылар. ярый бер үзең түгел идең, име? Әйе. Бер үзең булсаң калмыйсың инде. Каласың инде, анда хәтер менгәч. Анда кадәр мөдис. Инде тауларга да менәсе бар бит. Факат әйберләр күп күтәреп менгәч, авыр менәләр шундый, озак менәләр. Озак менелгәч, анда бер көндә генә төшеп
Ай, корда булгач, Корда булгач, оякка ниләр киясең бит инде шундый. каймас өчен. Таймый торган чалбарлар. Шулай итеп, икенче көнне шундый әйбәт һава торышы булды. Иртә белән шундый иртәнге кояш чыгыш шундый матур инде. Шундый әкәмәт, аны Фуджи тауы менә каршыда гына Фуджи тауы. Менә тәрәзәдән карыйсың Фуджи тауы инде. Тәрәзәне ачып кына шулай гына карточка төшердем, аска төшәләр. Төшкәнче шулай тәрәзәдән генә төшердем инде. Аннан соң яңадан чыккач, астан яңадан төшердем. Шундый матур. Искиткеч инде менә. Аны җәй көне бигрәк тә бик матурдыр инде. Яңадан менә барасым килә шундый. Барырга кирәк. Әйе. Фужитау прям менә күз каршында гына инде. Мәйтеп, ул белән тота торган гына иде. Әйе, әйе. Ул яктан бик матур күренә инде. Изү Әйе, ярым утравыннан бик матур күренә ул, әйме? әйе. Мин ул яктан яратам, Күчтауын. Шул шул Изу ярым утравыннан бик матур күренә инде ул, һәм ул безнең менә Яманаш ягыннан да бик матур күренә инде. Шул көнне шул чаусыга мендек, аннан соң киттек бер сәгатьләп, сәгать ярымлап, шул Камикочыга мендек инде. Камикочи бик матур. Ярый мендек әле дик менә. Башкарып чыккач, ярый. Ярый мендек дигәч, менә шундый Шулай була инде ул. шулай болай. Башта, ой, бигрәк ерак, ничек барып җитеп булыр микән моңа, суык, той, теге, бозлы да бит инде, карлы да булгач, шикләндерә. Әйе, әйе. Бару гына авыр. Барган авыр. Өстә бик Баргач шундый аңлый. сөйләсең инде барганыңа. Аннан соң кайттык, әйберләрне алдык та яңадан төштек инде. Менә шундый японның көзе менә алтын көзе нәкъ шундый була дип инде менә нитек инде менә. Менә шушы инде алтын көз бит инде бу. Шушыймы? Менә шушы Син бит дә инде. шундый матур килешеп торасың анда уртада. Син дә бик төнләшкән менә синең ниләрең дә менә свитерларың да. Бөтенсе шундый матур. Открытка кебек бу. Ай, Диварга элеп куярлык булган бу портрет. әйел җыярга телим әле менә бу рәсемне, тагын берничә рәсемнәрне шулай. Искиткеч матур монсы. Матур бит. Менә моны бик инде күп фотографлар инде бик киләләр монда. Әле бу бик ерак. Моны әйтергә онытканмын. Теге Түләүле юлдан төшкәннән соң 80 километр барырга кирәк моның өчен. 80 километр. Гел теге серпантин юллар, тар Юллар. юллар, гел урман юллары анда, анда бик авыллар да юк инде. Гел шундый юл инде. Мин анда үзем рульдә утырмасам бара да алмыйм. Әйтә инде, күңелне болгата торган. Үзем Ай, менә рульдә гел менә барганда да кайтканда да 80 километрны иң ерак, минемчә, минем практикада иң ерак, наверное, булды бу. Борылмалы, эме? Борылмалы диләр. Борылмалы. Әле 25 километр да күп әле әйме? 25 километрлар бар бит инде. Шундый күп. 80 километр. Ничә сәгатьтә бардыгыз 80 километрны? Белмим инде. Озак. Барганда әле юлны ябып куйганнар. Алай тар гына юллары бит инде анда. Тар гына юллар булгач, төнлә белән эшлиләр икән, менә юл ясаучылар. Төнлә белән 4-нче, 5-нче яртыда гына ачыла ди юлда. Менә көтеп торыгыз дип, менә туктаттылар. Менә шулай тотына чыгасың инде. Тотынып, эме? Киләрне, Тотынып. мондай таякларны итеп куйдык сумкага эләктереп. Э, Комачауламасын өчен инде. Ашауламас. Кулда булса бит комачаулый. Былайдан да ни куркыныч. Аяк астында буталып йөрмәсен. Буталып йөреп, биек тауларга теге кыялы тауларга менгәндә дә аларны яшерәбез, нитәбез, сумка салып куябыз инде. Кулда Әй, барсам, комачаулый, шуңа ябышып, бер кая кысылырга мөмкин инде, шуңа куркыныч. куркыныч булганга, куркыныч әйе. Яратам мин, иң яраткан фасыл. Ада, Минем көз. өсте дә түгел, салкын да түгел. Әйе, иң рәхәт шундый, иң рәхәт. Шәп. Бүген мин мәктәпкә барып кайттым. Мәктәпкә барганда автобуска утырам инде, 3 километр барасы. Утырмадым, мин хәзер менә көз автобуска утырмыйм дияргә була инде. Ну, яңгыр булмаса инде. Яңгырда гына утырам. Җәй көн эсседә утырам инде, эссе дип инде. Шундый матур утырасы килми, менә карап, шулай 3 километр бардым. Карап, яфракларга. Йөрисе бар шулай, мин әле йөргән дә юк, әле карамадым да бу. Мондагы бу Гел йөрүсе килә, гел карыйсы килә. Шундый матурлык урамдагы табигатьтәге хәзерге урамдагы матурлык
Шундай матур урам име? Шундай Тәмам. матур, матур. Аннары соң ул йортта уяндыгыз да ашарга пешердегез инде ме берәр? Ошарга пешердек, ошарга иртән ашадык инде. Чыгымнарга Иң кирәк, күңелле чәйләр, шахсыдыр чирәкләр. инде. Каралыкта түгел, иртә белән күзләрен итеп беткән. Монда кат-кат киенгәнмен, монда ниләр, спальный мешок белән. Капчык. Иртә белән. Йокы капчыгы. Йокы капчыгы. Ой. Шундый суык инде менә. Без әле бит китәсе идек аннан башка тауларга. 4 көн ял алган идек. Шуның өчен. Башка менә таган шуннан ераккарак китәсе иде. Минем әле 3 тау көтә иде. 3 тау менә, 3 бик тау. Салкын булганга күрә китмәдегез, бармадыгыз. Мин әйтәм, ну, тагын 2 көн, менә 2 көн соңра кирәк инде. Шундый суыкта тагын тегеләрәк барып, анда тагын шундый өйләр бар инде. Шунда калыйк. Юк, әйтәм, мин тагын 2 көн түзә алмыйм мондай салкын. Салкын име? 1 көн түзәргә була ничек тә. 2 көн башка вакытта. Менә ул 80 километрын бигрәк тагын киләсе була бит инде. Ул 80 километрны шунысы авыр. -5 салкын инде, Мин Салкын, салкын. +5тә калган бар. Салкын, салкын, Мин туңам инде, миңа әйтәләр, син бит Татарстанда тугансың диләр бит инде, мен шуны Миңа да шулай дип. ничек, нигә тугансың дип актырыйлар миңа. Без шундый салкын илдә тудык та, андый салкын өйдә калган юк бит безнең. Ярый, салкын тимәгәч. Исән сау. Юк тимәде, Аллага шөкер. Салкын тиюе дә бит инде. Аякны җылытуы бик авыр, менә озак җылына ул аяк шулай. Башка җирләр ярый инде. Кайрулар файдасы юк, Каирода куйдым, Каирода куйдым. файдасы юк. Булды, шуның белән инде. Бу атнаның Япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Лайкларга онытмагыз һәм безнең каналга язылыгыз. Миңа да язылыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Сау булыгыз. Лимон юк идеме? Лимон. Миңа да чакырып